Добрый вечер, дорогие друзья. Очень приятно находиться сейчас в онлайн, в прямом эфире. Хотелось бы вам пожелать также такого же замечательного летнего настроения. Несмотря на то, что у нас уже солнце село, наступает такая романтическая пора. Думаю, моя следующая песня такая же романтическая и замечательная, как сегодняшний вечер, вам поднимет настроение. Ну что ж, не будем грустить. Песня немножечко трагичная такая, но романтичная. Хотелось бы пожелать вам, чтобы не только романтика жила в вашей душе, но и мечта. Мечтайте, дорогие друзья, ведь следующая песня именно про мечтателей.
Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, сынарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Катлаулы тормыш бу дөньяда, тотсаң да тотмасаң көн уза. Вакыты килгәч мизгел булыр, тормышны алыр да үзгәртер. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, сынарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Дорогие друзья, громкие аплодисменты. Динара Рахимова, специально огромное спасибо большое. Спасибо Тебе большое. спасибо большое за приглашение.